Җәмәгать, Лә иләһә илляллаһ бу тормышыбызда безнең иң зур дога. Кайбер кешегә ул кечкенә генә булып тоелса дагы, бервакыт Муса пәйгамбәр Аллаһыдан сораган, Раббым Аллаһ миңа шундый бер дога өйрәт әле, ди. Бу доганы бер кеше дә белмәсен. Һәм шушы доганың көче иң көчле булсын. Бүгенге заман теле белән әйткәндә, супер дога өйрәт әле миңа, дип сораган. Һәм Аллаһ әйткән Мусага, Муса, Лә иләһә илляллаһ дип әйт, бу сүздән дә бөегрәк сүз юк, дигән. Муса аптырап калган. Ничек инде, бу бит, бу доганы бөтенесе белә бит, әнә теге бәләкәй малай да белә, әнә теге әби дә белә. Бу дога бит бөтенесенә таныш, дигәч, Аллаһы Тәгалә Муса пәйгамбәргә җавап кайтарган. Эй Муса, ди, бел, ди, Лә иләһә илляллаһ кәлимәсен әйткәч, җир белән күкләр арасында булган бөтен нәрсә тетри, ди, куркудан, Аллаһының дәрәҗәсеннән. Шуңа да бу Лә иләһә илляллаһ сүзләре ул җәннәт ачкычлары булып тора. Әлхәмдүлилләһи шөкер, шушы, шушы җәннәт ачкычларын инде тоткансыз, намазларыгызны кыласыз, догаларыгызны кыласыз.